Элемтә буенча бу. Элемтә буенча бер генә сорау килгән иде, минем чамасам, шуңа күрә Алмаз Таврис телеком безнең җитәкчесе монда районның, шуңа күрә шул сораудан башлыйк, алар белән бәйле бүтән мәсьәлә булмаса, без аларны аннары җибәрә дә алабыз. Ничәнче сорау? Безнең 28 сорау. Ничә? 28-нче. Нинди сорау? Безнең инде Валиевлар гаиләсеннән килгән, бу Саба бистәсендә Тукай 145 нче адрес буенча торучыдан, дип әйтик инде. Байлар Сабасы Тукай урамы 145 нче йортка интернет летай кайчан кертерләр икән? Мин бу сорау белән күп җирләргә мөрәҗәгать иттем, файдасы булмады. Балам мәктәпкә укырга керде, интернет булмагач, бик уңайсыз. Мин үзем дә монда. Әйе. Сез бирдегез сорауны инде. Ну, сорау аңлашыладыр инде Әйе, монда. аңлашыла. Әни, турыдан-туры Алмаз Табич та, Рашат Гыйлемханович та монда, Алмаз Табич сорауга җавап. Тагын әйтеп үтсәң, Нарима, мин Шул ук сорауны сезнең Әйе. икенчесенме? Шул ук әле пока. 15 ел йөрим инде мин моның белән, нимә бу әйбер белән. Ничә тапкыр кердем, башта телефон номеры тап диделәр, инде бу юк диделәр. Аннары урын юк диделәр әйбердә. Асын да таптым, телефон номеры да таптым. Менә бу әйбер интернет юк. Бик уңайсыз, балам группада бит инде. Беренче класска укырга керде. Сентябрьдә була дип тә әйттеләр. Булыр диделәр. Менә шушыны булдыра алмаслар микән дип. Безнең чыбыклы элемтә белән районнарда республиканың күп авыл районнарында бер генә оператор эшли, ул республика операторы Таттелеком. Чыбыклы бүтән элемтә операторы юк, шуңа күрә менә аларның җавабын тыңлап, тәкъдимнәрен тыңлап китәбез инде хәзер. Сорау аңлашылды. Алмаз Табич. Утырыпмы, басыпмы? Сорауга килгәндә, Валиева Айгөл җәй башында безгә кергән иде. Интернет кирәк дип мөрәҗәгать иттек, безгә мин аңа керде, без сөйләштек, шулай дип әйтелде, что без җәй дәверендә карыйбыз, и кертеп булса, аларның гаризасын үтәрбез дип уйлаган идек. Без аны тикшердек. Тукай урамында безнең строительство тик 2013 елда булган, линияр салынган. Шуннан соң безнең анда бернинди дә үзгәреш булмады, төзелеш эшләре алып барылмады, чөнки элек 2010 елларда линия шайтырып төзелгән, кемнең гаризасы бар, шул кешеләргә чыбык, телефон кертелгән иде. Кемнең гаризасы булмаган, аларга телефон кертелмәгән. И шул сәбәптән бүгенге көндә ул урында безнең яңадан теләгән кешеләргә кертергә мөмкинлек юк. Яннары безнең бит инде 2020 нче елда яңа технология Джупон керде. Безнең район башлыгы белән Рәис Мамаевич белән сөйләшкәндә, без аны проектка керткәндә, безнең Тукай урамы, Татарстан урамы, Гали Закир, Закир Юсупов урамнары Аларны төшереп калдырдык, чөнки ул планга кертелгән ие электр чыбыкларын җир астына төшерергә дип. Ә безнең ул яңа линия ут баганаларыннан гына сузылган бүгенге көндә. Безнең инде сетевой компания белән аерым договор төзелгән. Без инде ул баганаларга теләсә ничек кабель алмыйбыз. Безнең һәрбер баганага аренда түләнә. Шул сәбәптән безнең төшеп калды Тукай урамнары, шуңа күрә безнең анда бүгенге көндә мөмкинлек кертергә имканлык юк. Ну, как альтернатива, ул бар бүгенге көндә мобильный интернет, можно Литайныкы, МТС, Мегафон, Билайн, Теле2, шулар белән бүгенге көндә кулланырга була. Мин бит инде бу сорау белән быел гына кермәдем, мин бит инде һәм менә 10 ел йөрим бу сорау белән. Сез миңа беренче тапкыр кердегез. Мин инде сезнең эшчеләрегезгә кереп әйттем, заявление калдырдым. Бер мең вакытта ук калдырдым, акчага кертәм дип тә калдырдым. Бүгенге көндә анда төзелешне карап булмый. Ни, мобиль интернет симка белән модем куеп эшләгәч. Эшләп карадык инде, Нәрсәсе? тотмый ул бездә, тотмый. Телевизор да күрсәтми бездә, мобиль дә тотмый бездә, бер нәрсә тотмый безнең өйдә. Ничә тотмый? Белмим, тотмый менә. МТС-ында бөтен операторларны куеп карадыгыз? Бөтенесен куеп карадык, әйе. МТС, Билайн, Мегафон, Теле2, Лита бишесен дә куеп карадыгыз, берсе дә тотмый. Карадык. Ильфания эшли. И берсе шушы Вәлиева. Җир астыннан да була дип әйттеләр инде. Эшчеләрегез белән дә сөйләштем инде мин сезнең безнең урамга килгәчтен. Алар да була дип әйттеләр инде. Монда заманында сезгә теге Чыбыклы телефон кермичә калган булган инде. Ну, кермичә Җир калган инде. Ул казылганда, шулай вакытта бит, әби белән кирәклеге бабай булмаган булган инде, өйләрдә әйе. яшәгән. Ә бүгенге көндә анда җир эшләре эшләргә ул анда бөтенесе асфальттан өйдәдер инде, анда Эшләрлек түгел дип аңлыйм инде мин хәзер. Кая керсәң дә Зур, зур, зур чыгымнар нәрсәләр дип аңлыйм. Менә бүгенге көнгә альтернатива шушы симкалар белән куллану, бу бөтен җирдәге альтернатива, безнең сездә генә түгел, районда андый йорт хуҗалыклар бар, кайда чыбык белән җир астыннан килеп булмый торган андый ситуация бар инде ул. Анда менә аналог альтернатива буларак шушы симкалы интернетны, кәрәзле интернетны кулланырга дигән тәкъдим белән чыгабыз инде. Ну, бер оператор да эшләми дигән әйбер нәрсә дип әйтим, үз күзем белән күрмичә ышанып бетеп булмый. Ну, сез әйткәч шулайдыр инде, ышанабыз. Алмаз Тавис, киләчәктә нишләп булачак монда? GPON бу якларда булачак. Киләчәктә без бит аның буенча Рәис Нурашка кердек, вопрос буенча быел. Ут линиясен җир астына төшерәбез дип әйтте ул, что планга кергән дип. Без инде уйлаган идек, ул планга кермәгән булса, яңадан проектны эшләп, шушы нинең сетевой компания балансыннан GPON эшләрбез дигән идек кайгы урамда. Ну, Рәис Нураш әйтте, планга кергән, без аны барыбер эшләячәкбез, сез аны карап бетерегез, ни җир астыннан кертүне диде. Ут баганаларын, ут чыбыкларын җир астына төшерү дә беренче чиратта тора. Теге районның акчасы гына җыеп җитеп бетми, республиканың акчасы белән бәйле. Шуңа күрә финанс чыгымнары бик шактый. Акча булуга беренче чиратта шул урамнар эшләнәчәк. Район мәдәният йортында үткән инвалид балаларга үтә торган чыршы бәйрәме әйтәсез. Менә мәдәният бүлеге Лилия җавап бирерме дә? Нинди форматта, ничек планлаштыралар? Чыршы, чөнки ул задачаларда дип әйтик. Хәерле көннәр. Әйе, чынында безнең берничә ел элек именно шушы балалар өчен Яңа ел бәйрәме үткәрелгән иде. Һәм менә без Рөстәм Галиевич белән кичә дә киңәшләштек, кичә сөйләшү булды. Һәм ул район башлыгы киңәше буенча ди, без хәзер бергә үткәрә башладык, диде ул Яңа ел бәйрәмен. Менә бу сәламәт балалардан аермаска куштылар, диделәр. Шуңа күрә аларга бергә үтә һәм аларга аерым игътибар бирелә инде. Менә бу мондыйрак сорау безнең кешеләр булырга мөмкин. Безнең хәтерләсәгез, элек шушы категория балалар өчен артистлар белән бергә концертлар бара иде. Соңгы 2 елда ялгышмасам тукталып торды ул төрле сәбәпләр аркасында. Билет алдык. Быел инде бу концертларны без яңадан возобновляем дип әйтик. Шуңа күрә килегез, катнашыгыз. Бик зур рәхмәт, билет алдык. Сорауларыгыз булмаса тыңлап. Кафедра мөдирләрен алып килдек Казаннан, реабилитация кафедрасыннан. Алар безгә эксперт буларак инде бирделәр үзләренең күрешен. Шул списокларны бирделәр, шул списоклар буенча хәл эшләп чыктык без. Без оборудование буенча хәл уже беләбез, нәрсә куелабыз, кая куябыз, нинди кабинетка. Ләкин бу оборудование хәл әз генә үзгәрешләр кертергә кирәк. Менә хәзер строительләр санап утыралар, нинди бәягә чыгачак аларның менә шушы үзгәрешләр. Акча түбенә чыксак, инде аннары хуҗаларга, республикага хат белән чыгабыз дагын. Шуннан соң безнең полностью эш китәчәк дип хыялланып торабыз. Ул булачак 40 урынлык центр. Мин өстәмә әйтәсем килә, ике ректор белән очраштым. Анда бит әле оборудованиесен дә куярбыз, ремонтын да ясарбыз. Эшләүче кешене табарга кирәк авылда. Ул бит инде райцентрда түгел. Менә шуңа күрә ул яктан да эш бара безнең әкрен генә. Кадрлар турында дип әйтәм инде. Иң авыр сорау менә шушы кадрлар. Аның буенча тагын булышсалар безгә, табиблар кирәк булачак, медсестраларны без үзебез табабыз аның. Авыр булмас. Хыялланып торабыз шул киләсе елның көзләренә, җәй ахырларына эшне бетереп. Например, без ничек анда эләгә алачакбыз? Монда безнең ике вариант. Бердән, мин әйтеп узмадым, кем өчен булачак центр? Бу була балалар өчен. Министр тоже анда булды. Глава белән икесе булдылар алар. Балалар ЦНС авырулар белән. Пока направление шундый. Самый авыр балалар, самый бесперспективный дип әйтик инде. Шулар белән заниматься итәргә теләк бар менә үзебезнең районыбызда. Министр төпләп куйды, бүтән бүтән направлениеләр алмыйсыз пока. Без анда мөрәҗәгать иткән идек, үзебезнең сосудистый центрның логический завершение булырга теләп инде үзебезгә, әмма бездән чыккан инсульт кичергән больнойлар шунда долечиваниега җибәрергә дип хыялланган идек. Ләкин министр өзеп туктатты тагын балалар өчен, глава тагын шулай диде балалар өчен. Ул теманы продолжаем. То есть дети с нарушением центральной нервной системы. Основной Сезгә яраклы, кирәк һәм в лучшем виде булсын өчен хәзер яхшы белгечләр белән эш алып барыла по заполнению, по наполнению. Ну, анда стационар формасында яткач, без тагын бара алмаячакбыз бит инде анда. Әйтте бит, кемдер бара алачак. Сопровождениегә әти-әни дә була алачак. Берәү генә хәзер, хәзерге көндә. Сосудистыйда без ике ставка куячакбыз. Ну, андый зур бинаны стационарный условияләр белән генә тотып булмый. Без аны не окупим дип әйтәсебез килә. Шуңа күрә без мөрәҗәгать белән Минздравка чыктык, амбулаторный направлениедә аларга. Менә шунда йөриячәксез. Менә анда Алла теләсә без ачарга тырышып карарбыз, яме? Монысы ул Сабаның үзендә булачак. Сездән Нәбил Нурозов. Юк, хәзрәт, бар. Сездән тагын сораулар бар. Ә, кулга тагын. Безнең Шәмәрдәннән сорау бар, шулай бит, Имамиевлар гаиләсеннән. Хотелось бы, чтобы сделали одно парковочное место для инвалидов, также подъемник в подъезде, село Шамардан, улица Строитель, дом 8. Ә Мондамы сорау бирүче? Юк, Имамиева Гөлина. Ну, Шәмәрдән җирле Гөлина. Теге узган елда да вопрос чыккан иде подъемник буенча, әйме? Подъемник нәрсә икәнен аңлатып күрсәттем инде мин аны. Ул хатынның үзенә дә аңлаткан идем. Ул подъемник электричество белән эшли торган трехножка белән түгәрәк ниләр белән эшләнгән кресло эләктерелә дә ген өскә таба ап менә һәм кирегә ап төшә. Бу әйберләр бездә юк. Монда менә Шәмәрдәндә бер гемодиализда лечиться иткән аяксыз апа постоянно чыгарга кирәк иде. Без вариантларын эшләдек. Именно урам яктан чыга торган, ә өскә менә торганны Марсель Махфурович ниткән иде бугай аны, име? Картлар йортыннан тапкан булдылар микән, менә шулай итеп биреп торганнар иде. Шундый вариантны сорыйдыр инде ул. Наверняка подъемник дигәч. Ә подъездга именно өченче этажга хәтлек менә торган, теге именно коляска итеп менә торган возможностьларын ясап булмый. Ни өчен дигәндә, аның үзенең тәртибе бар. 7 градус кына уклон булырга тиеш. Анда именно башка андый әйберләрне көйләсәң, ул 45-кә чыга, аны бер читтә алып менә дә алып төшә дә алмыйлар. Ә парковочный место буенча, анысы наверняка авыл советы, ГАИлар аша эшләнә торган әйбердер инде ул. Бер подъемник буенча не әзерлегез өстәп бетерегез. Безнең реабилитация центрда Шәмәрдәндә бер подъемник бар, ләкин бүгенге көндә ул теге ремонтта. Там бер специалистка күрсәттек. Хәзерге көндә ремонтта. Без аны ремонтласак, тоже бирү мөмкинчелеге бар. Я, шул временно биреп торганнар инде. Ул апа үлде хәзер, ул наверняка шул кирегә кайткандыр инде мин аны. Бу подъемник. Шул аппарат булырга тиеш. Әйе, шул Шулдыр инде кешедән ул. килгән, но инде теге Эшләми. Эшләми. Диләр, менә ике сервиска биреп карадылар, но эшләтәсе булачак, аны ремонтлыйсы булачак, алыштырасы булачак. Бу кызга шушы әйбер ярдәм итәргә тиеш, пока шушы. Ничә парковка эшләнә иде. Ул парковкаларда, дөресен әйткәндә, әйе, ул разметкасы да юк, знаклары да юк. И шушы вопросны без бөтен Шәмәрдәнне карап чыгып, бөтен дворларга кертеп, смета рәвешендә планга кертербез дип торабыз инде. Знагын дагын и разметкасын. Үзегез әйтеп китәсезме? Ну, Казан шәһәрендә 10 мең бирәләр. ГАИ буенчамы? Юк, бу 10 мең бирү буенча Казан шәһәрендә 10 мең акча бирелә. В рамках декады инвалидов отдельным категориям жителей Казани единовременно выплатят по 10 тысяч рублей. Соответствующее постановление опубликовалось в сетевом издании муниципальных правовых актов. Чтобы получить выплату, нужно заполнить заявление, принести его с копией необходимых документов районной администрации по месту жительства. Обратиться можно до 10 декабря включительно. Бу выплата Казан шәһәре өчен генәме или районнарга да бармы? Менә категорияләрен карап китсәк, ул инде бөтен категорияләр түгел. Әйе, алар үткән елда, быел да бу эшне эшли. Бу Казан шәһәре мэриясенең аерым үзләренең инициативасы. Казан муниципалитеты гына кагыла. Мин менә моны, бу сорауны сезнең Ничә кертәм безгә дә ясап А? була. Ничә безгә дә. Мин бу сорауны үземә кертәм. Дәрес сорашка керткән, ни, кереп чыкканда әйтермен, менә шундый инициатива белән Казанда эшлиләр. Бу теге бернинди бүтән бюджеттан түгел, тик Казан муниципалитетының бюджетына бирелә торган акча һәм бөтен инвалид балаларга түгел, анда дүрт категория күргәнсездер. Әйеме, шулай бит, я ул отец или мать одиночка воспитывающий ребенка инвалид первой второй группы булырга тиеш, я ике инвалид бала һәм күбрәк булырга тиеш гаиләдә, шулай бит. Инвалидлар парковкасында килгән саен урыннар юк. Инвалид знагы булмаган машиналар инвалидлар өчен билгеләнгән урынга куялар. ГАИ хезмәткәрләренең исәптә тотуларын сорыйм. Бу самый важный вопрос безнең. Менә больницага очень часто төшәбез, именно менә анда менә туп-туры тезелеп китә машиналар, и ни у одного нет и знак инвалидов, яме. Бала, аннары куясың машинаны әллә кайларга әйләнеп и күтәреп барасың. Ни коляскага да утыртып булмый, потому что парковка арасыннан уже машиналар арасыннан коляска белән чыгып китеп булмый, әйләнеп йөрергә кирәк. Или баланы кулдан уже больницага хәтле күтәреп керергә кирәк. Рәхмәт. Марат Мөхәммәтович, сез җавап бирегез. Ул правильный бар, беләбез без ул правильный турында. Безнең анда ун парковочный урын бар для инвалидов. Анда закон буенча ул инвалид булмаган кеше куя икән инде ул урынга машинаны. Анда каралган эвакуация. Бүгенге көндә безнең спецстоянка Кукмарада бар, Арчада. Без аны эшләп карадык, Кукмарадан чакырт, Арчадан чакырттык эвакуатор. Машинаны озаттык. Машина китте. Но күпмедер вакыттан соң килә я Өлкән кеше бик өлкән, или анда бер айлык бала белән. Ну, закон бар, правила дорожного движения бар. Ул нарушение куя, өлкән бабай өчен димәгән бит нишлибез, инвалидлар өчен. Юк. Безгә максималь еш эшләргә кирәк менә, инде суллар бар. Юк, мин хәзер әйтеп утырам. Юк. Безнең анда ул маршрутка кертелгән. Көндәлек анда ике-өч тапкыр әйләнә. На месте протокол төзә инде. Теге эвакуатор белән эшләсәк, аның эффекты булыр иде, но ул кешене 5000 бит анда, штраф. Ну, штрафы 5000, әйе. Юк, мин эвакуация ясасак, проблемасы бик зур була дип әйтәм кешегә. Юк, сез үзегез генә менә протокол белән эшләсәгез, 5000. Юк, анда көне буе просто көтеп утырып булмый, эшлиләр анда. Анда көтәсе юк. Менә без бүген иртә белән төшеп мендек име? Менә мин видео төшердем. Специально менә сезгә күрсәтәм. Әйе, мин үзем дә төшмәдем, үзем өч машина тора янында. Пожалуйста. Кызлар, без беләбез, анда постоянный трафик бар. Анда менә бөтенесе, менә бөтенесе, алар без знака инвалида. Это бүген иртә белән генә менә төшергән фотография, ни бу, видео. Принимается тут сезнең заявление. Мин просто җәярам, Марат, сезнең Инспектор дигән программа бармы? Менә шу, менә шуны әйтмәкче. Менә Инспектор, а почему менә сез алдыгыз, менә видео төшергәнсез, просто снимите номер машины, отправьте ГАИга. ГАИга будет это как бы вещественное доказательство того, что эта машина... Ну, такой, или икенче кешегә әйтергә Народный инспектор фотофиксациясе белән алар сразу сезгә, ул кешегә штраф куллана алалар. Ну, так, а? Да, вот плюс еще сезгә какой-то ГАИ тарафыннан вознаграждение будет за то, что вот неравнодушный. Баш, юк, баланы. Ну, сезнең менә видео төшергәнсез бит. Как сез видеоны төшердегез? Миңа объясните тогда. Проехала с машиной. Ну, вот то же самое, снимите просто номер. Шук. Сез бит инде әйткән, подготовились, видели, да, машина, вот бала машинада утырып тора, как-то. Подошли, сняли, отправили. Роза, сезгә эш кушу түгел, ГАИ хезмәткәрләре. ГАИ хезмәткәрләре. Есть такая возможность тоже дигән сүз, яме? Автоматически. ГАИның төшкәнен мин анда менә ел дәверендә менә бер генә тапкыр күрдем. ГАИ төшеп анда тикшергән. Көне буе тормый. Роза, без анда ГАИ көне буе тора алмыйбыз, потому что ул не влияет на аварийность, ул анда машина куй. Роза, пойми, көн саен утыра алмыйлар ана больница төбендә генә. Есть аларның карта, маршрутный карталары, менә алар йөрергә тиешләр. Әти әнисе бушка керми, баланы караусыз калдырып булмый бит, яки тренер белән шәхси дәресләр оештырып булмыймы? Так, Ирек Рамазанович монда, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе җавап бирер. Хәерле көннәр. Бассейнга бүгенге көндә инвалид колясник килә икән һәм аны алып килгән кеше суга керми икән, ул бушка керә һәм карап утыра. Бала инде, ну, баламы анда, инвалид колясникмы, суга керә икән, су эчендә аның өчен уже бассейн хезмәткәрләре җавап бирә. Ә, например, сопровождающий суга керсә инде, ул уже түләп керә, как йөзүче буларак инде. Менә шундый җавап сезне канәгатьләндерәме? Или шушы тәртипләрдән тыш тагын ниндидер яңа пожеланиеләр бармы сезнең? Канәгатьләндерми. Менә минем бала йөзә белми. Аның белән басып торып заниматься итәргә кирәк, йөртергә кирәк, чумдырырга, ну, тәртибен беләсез бит инде менә. Хәзер мин басып калсам тышта, кайсы ниегез, кайсы сотруднигыгыз минем бала белән кереп йөзеп йөри? Берсе дә йөзми. Йөрми. Ә мин, мин получается, мин керергә мәҗбүри. Шулай бит инде үземнең Шулай була, бала. әйе. Ничек мин менә түләргә тиеш шуның өчен? Уйлап торыгыз. Аңладым мин сезне. Ну, икенче сорау инде, бүгенге көндә бу инде кешеләр кешеләр белән эшләүче безнең белгеч юк. Әгәр дә андый белгеч булса, без с удовольствием аны алабыз һәм мөмкинлекләре чикләнгән балалар, олылар белән эшләтергә без әзер. Әйе, ну. Бүгенге көндә андый белгеч юк, но Алла бирсә, безнең быел целевой буенча укып бетерүче кызыбыз бар. Әгәр дә ул эшкә кайтса, без аны именно шушы бассейнга дип планлаштырабыз. Кайта дип көтәбез. Ну, хәзер соңгы елларда тенденция шундый, даже целевойга кергән кешеләр дә просто штраф түлиләр дә эшкә кайтмыйлар инде. Андый нюанс та бар. Теге кайта дип 100 процентный гарантия биреп булмый. Иркә абый, сезме образование кайсы аласыз? Бергә дә укыйсызмы? Критерий отбора нинди? В том числе Елдагыча бу мероприятие үтә. Без бу мероприятиегә, бу чарага балаларны Казаннан килгән нигезләмә документ нигезендә эшлибез. Быел да әлеге документны алдык без. Анда безнең районга квота билгеләнгән һәм аерым укуда, спортта, җәмгыять тормышында актив булган балалар дигән критерийлар язылган. Ләкин шул ук вакытта әлеге балалар инвалид булмас дигән бернинди или булырга тиеш түгел дигән запрет юк. Шуның өчен әлеге балалар нормотипичный балалар да булырга может, инвалид балалар да булырга может. Менә шул нигезләмәгә карата без балаларны сайлап җибәрәбез. Да, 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 мы именно инвалид балалар өчен эшлибез. Юк, анда безнең ел саен менә без алырга тырышабыз Кызыл Мишәдән балалар. Алар ел саен бара да инде анда. Менә шушы анда бу мөслимдә 49 бала укый. Шушы 49 баладан алар уку буенчамы, спорт буенчамы, культура буенчамы иң-иң дигән балаларны җибәрәләр. Квота нигезендә. Ел саен аннан бара. Ну, сезнең бала инде теге яки бу сәбәпләр аркасында ниндидер мәктәпкә аның принадлежность юк икән, анысы опять аерым вопрос инде. 2017 елгы бала турында сүз бара. Безнең төп принцип бүгенге көндә, без мәктәптә укыган балаларны алып барабыз инде. Мәктәптә укыган балаларны. Менә бүгенге көндә 10 яшьтән дигән килде. Республикадан указание шундый 10 Кызлар, яшьтән тагын бер 17 яшькә момент бар, кадәр. бик мөһим, махсус хәрби операция заманасында яшибез. Безнең кворум, квота 90 балага быел ялгышмасам. Һәм безгә инде республика да әйтә, үзебез дә аңлыйбыз, шуның хәтлеге махсус хәрби операциядә я вафат булган егетләрнең балалары, я катнашучыларның балалары булырга тиеш. Менә калганнары әйтелгән категорияләргә, критерийларга туры китереп эшләнә. Әйткәнемчә инде, менә әйтелгәнчә егетләр, кызлар әйттеләр, бездә теге инвалид, не инвалид дигән әйбер юк. Ләкин республика рәисе чыршысы, ул инде традицион чара, элек-электән менә шушы ниндидер алдынгы нәтиҗәләре булган балалар. Инвалид балалар өчен Кыш бабайга хат акциясе үткәреп булмыймы? Аерым елка үткәреп, шунда балаларга бүләкләр бирсә, бирелсә яхшы булыр иде. Монда бизимме соң? Ул просто теге суммасы зур күләмдә түгел инде, просто балаларга шәһәрдә генә шәһәрдә үткәрәләр бит инде нидә балалардан рәсемнәр җыеп алалар да инде шуңа Кыш бабайга хат яза инде бала шуңа үзенең теләгән әйберсен Без дә сорый инде. катнашабыз анда. Әйе. Менә Менә килде, шундыйны аның нәрсәсе. район күләмендә үткәреп булмый дип кенә елкада үткәрелә торганга үзебезнең балаларның рәсемнәрен куеп шуны эшләп булмыймы дип кенә сорау. Ну, төрле форматлар, алар бөтенесе бар, бөтенесе эшлиләр, кем ничек эшли инде монда, ансы да бар. Менә без Махали берничә ел чыршы бәйрәме булды, быел концерт формасында. Менә концертка киләсезме соң, килә аласызмы? А? Балам Казанда укый, балам килә алмый, үзем киләм. Ну, үзегез килегез, не түгел. Төрле форматлар. Ну, приветствуется, карабыз, рассмотрим. Елка желаний акциясе бар, шулай бит, Федеральный федераль бар акция. ул. Анда тутырып катнашу. Мохтаҗлар өчен бирелә торган акча ни өчен бөтен өйдәге керем кушылып исәпләнә, хәтта бала пособиесе дә? Так, соцзащита җавап бирәме? Мин җавап бирәм. Әй, Сез соцзащита. Әйе. 36 нчы отделение тарафыннан башкарыла бу субсидия. Мин күрмим сезне. Димәк, бу субсидияне исәпләгән вакытта бит инде аның исеме дә шундый, торак-коммуналь субсидиясе доходка каралып исәпләнелә дигән. Әй бит исеменнән үк чыгып әйтеп тора инде. Бу пособиене исәпләгәндә өй эчендә пропискада булган барлык кешеләрнең дә кереме керә. Һәм шул керем белән шушы ук өйдә исәпләнгән расход күләме чагыштырыла. Бу расходка коммуналь түләүләр керә инде, димме? 34 нче пунктның а. пунктында инде безнең пенсия һәм бүтән пособиеләр дигән сүз өстәлде. Январь 24 нче елда әй бит, январьдан башланып китте бу үзгәреш. Шушы үзгәреш белән хәзер бер исәптән пенсия белән бөтен булган пособиеләр дә үзгәрә. Мусинлар гаиләсеннән килгән сорау. Инвалид баланың әтисе контракт буенча СВОда, ул балага да 10 мең түләнми, особенно дети көненә күчтәнәч бирелми микән дигән. Монда бу сорау сорау юк. Так, кемне куелган? Аның буенча, если можно будет, к нам пускай наш телефон дайте, пожалуйста. У нас тоже вопросы возникли по ней. Там она же может 10 тысяч получать, если она за Нет. ребенком инвалидом ухаживает. Марат Мазитович, аның баласын икенче кеше карый, ул үзе официально эшли. Шуңа күрә минем кейс икенче кеше карый инде баласын. Ә запрос бирдек. Официально работает она, да? Официально Она работает. официально, да, сельхозпредприятие, да, получает зарплату. Анда проблема А бала Ну, этот карый еще вот по супругу там, по контракту он или мобилизованный. Вот этот момент тоже надо уточнить. Если он мобилизованный, тогда он Контракт. может... Контракт именно. Контракт? Точно по контракту, да? Если будут как мобилизованные, они могут на единое пособие подать заявление. У них доход не будет учитываться. Так, Набилю Розда сездән килгән сорау. Шулай бит, я как многодетная мать-одиночка ребенка, инвалида подала заявление на получение жилья в найм в Табинскую администрацию весной 24 года, однако уведомление о принятом решении так и не получила. Неоднократно приходила лично, ясного ответа тоже не получила. Прошу разъяснить мне продвижение моего заявления и выдать письменный ответ. Ну, большей части, наверное, меня касается. Во-первых, Ясминә турында, монда Ясминә буенча безнең Министерство социальной защиты на әйберләре җибәрелде, как ребенок, страдающий хроническим заболеванием. То есть, ну, әгәр дә бу Ясминәгә генә касается, я, поймите, башка түгел. Там, Ахмиев Миннури. Симеттән. Референдум акчасы җыйганда мөмкинлеге чикле булган балалар гаиләсеннән 18 яше тулып киткән мөмкинлекләре чикле бала тәрбияләүче гаиләләрдән җыймасалар иде. Күп җирләрдә андый гаиләләрдән сорамыйлар. Ну, что я этом решение пока такое, какое есть. Это полное, мы доведем, конечно, по-новому. У нас, Рашат Александрович, ты мондый нәрсәләр карадыңмы? Сабада гына түгел, А? Сабада гына түгел, берәү сәгать. Да, безнең район, надо честно сказать, безнең ничә инвалид, 9 меңнән артык. Безнең инвалид. Ну, бу мөмкинлекләре чикләнгән дигән. Инвалид түгел, мөмкинлекләре чикләнгән. Это Юк, призна УВЗ это анда ни керә, ниндидер ограничение физкультура мәсәлән. Башында мин инде вакыт кыска дип әйтмәдем. Районда барлыгы 3901 кеше инвалидность белән. Шуның арасында 221 бала бар. 221 баланың 53-е безнең утар приютында тәрбияләнә. 171 утардан тыш 171 төрле инвалидностьлы балалар. Инвалидность, ОВЗ түгел. Менә шундый бар. Болар инвалид яшеннән узган балалар турында сүз бара бит инде. Юк. 18 яше тулып киткән ди. Тулып киткән дип әйтәм, 18 яше тулып тулып киткән дигән сүз бар. Кеше турында, ул мин былай дип тыңладым, 18 яшь тулып киткән родитель турында бара. Әйе, 18 яшенә кадәр бит Или инде бала турында үзара бара. салым алынмый бит инде. 18 яшьтән узган инвалид балалар. Гөлназ, сез дә бу сорауны биргәнсез. Менә 18 тулган бала сорау бирүчеләр арасында сез бар, аңлатып китегез әле. 18 яшь тулып киткән балалардан алмасыннар иде. Бала булмый инде. 18 яшькә хәтле ул бала була. Юк, Ул 18 референдум яшькә акчасы җыймый. 18 яшькә хәтле үзара салым акчасы түләнми бит. Түләми. 18 яшьтән соң. 18 яшьтән соң, ну, олы кеше инвалид турында сүз бара, бала турында сүз бармый. 3901 кеше турында сүз бара. Юк, 3901 минус 221 була. Минус 221 бала. 62 яшьтә. Әсән белән мин 500 сумнан гына санадым, 2 миллионга якын акча турында сүз бара. Каламы ничек үзгәрешләр Әйе, керә шулай торган кала. буламы? Шулай кала, сез 50 яшьтән пенсиягә чыга аласыз. Әй, менә шуларны бер бетерәсе килә. Безгә Бүген 7 сорау турында сүз бара. Да. Анда на основании федерального закона 400 о страховых пенсиях определено, что досрочную страховую пенсию по старости назначают одному из родителей инвалидов с детства, воспитавшему их по достижении возраста 8 лет, мужчинам, достигших возраста 55 лет, женщинам, достигших возраста 50 лет. Если они имеют страховой стаж, соответственно, не менее 20 лет для мужчин и 15 лет для женщин, при наличии величины индивидуального пенсионного коэффициента в размере не менее 30 пенсионных баллов. Аннары тагы бер соравым бар. Менә икенче бала тугач бит инде материнский капитал бирелә име. Әйе. Мин шул акчага Сабада квартира алдым. Ну, минем бер бүлмәле, мин ике бала белән торам инде. Ну, менә балкон шикелле ни юк, школьник 43-кә аны ул мәсьәләне хәл итеп булмыймы, аны күтәреп булмыймы бу мәсьәләне? Ул вопрос, ул вопрос миңадыр инде, име? Белмим, менә балконы, менә бер бүлмә име, мәсәлән, чана куярга да урын юк. Бер- Площадкага да чыгарып куеп булмый, лестничный площадкага да име. Менә шул Әйдә, мәсьәлә мин борчый ишеттем мине. бу вопросны, име? Әйе. Фактически уйлап караган вакытта, квартира алган вакытта сез тоже уйларга тиеш булгансыздыр инде, балконны миңа кирәк микән, тегенди кирәк микән дип. Ул йортлар 60 нчы елларда төзелгән йортлар алар, име? 64 нче елгы дип мин дә шулай хәтерлим аны, име, 43 неке. Ул вакытта проект буенча ул әйберләр вообще каралмаган. Сезнең каршыдагы 43 нче йортта да шул ул, андый йортлар менә Школьный 51-дә дә бар ул безнең. Балкон каралмаган алдан, име? Ул проектта булмагачтыннан, аны хәзер бүгенге көндә балкон ясар өчен полностью өйнең проектын үзгәртергә кирәк. И реконструкция дип атала ул, име? Реконструкциянең үзенең скилары бар. Реконструкциягә кергән вакытта өйгә капитальный ремонт белән дә эшләп булмый. Потому что капитальный ремонт акчалары китә только булган элементларга гына. Ул ремонт дип атала. Текущий ремонт белән эшләр опять-таки текущий ремонт ул көндәлек ремонт эшенеке генә. Ә реконструкция ул уже строительство. Моны эшләр өчен полностью проектларын да эшләргә кирәк. Аның бит инде балконны ясап куйдык кына түгел, өйгә ни киләме, юкмы? Аннан соң критерий килеп чыга, ул акчаны кем түли балкон ясаганда? Фактически общий домда балконның идәннәре общий имущество булып бара, калган җире квартирныкы булып бара. Шулай булгач кына балконны ясаган вакытта сезнең акчагыз керергә тиеш була. Ул домда тора торган 8 квартирның кешеләре балкон ясарга риза буламы, юкмы, ул опять-таки вопрос тудыра. Анда потому что тора торган кешеләр пенсионерлар, аннан соң ни, теге Наил, ул мәңге дә бирмәячәк. Марс Ул да мәңге дә бирмәячәк име? Фактически общий дом белән решениегә килеп, каяндыр акчаны җыймаган очракта, сез балконны төзүне берничек тә булдыра алмыйсыз. Аның үзенә скиллары бар. Балалар иҗат үзәгендә мөмкинлекләре чикле балалар өчен махсус түгәрәкләр оештырып булмасмы? Балалар иҗат үзәге җитәкчесен үзен чакырдык. Сез бирдегез ул сорауны инде. Өстәмә юкмы? Сорауга җавап бирәләр. Шушы сораумы? Әйдәгез. Безнең хәзерге вакытта инде балаларны алай итеп аерганыбыз юк инде. Килгән балалар килә, обычный сау-сәламәт балалар белән бергә бергә эшләп бара инде, алай дип. Сезнең үзегезнең ниндирәк кружокларга йөрисегез килә соң? Мин теге елны өч атна йөрдем, менә кызык өчен көн дә килдем, әйтәм, берәрсе чыгыр микән дип. Беренчедән бер кеше чыкмады, инвалидность бар, ишетми дигәч. Аннары инде кружокныкылар сине алмый, бар мәктәпкә кереп кара, диделәр, анда икегә бүленгән икән бит. Мәктәпнекеләр бер сүз әйтә алмый чыктылар, аңлаттылар. Общий группа, аерым утырырга мөмкинлегебез юк синең балаң белән, дип борып чыгардылар. Шул ук вакытта миңа әйттеләр, анда гончарный искусство бар икән дип. Аның преподавателе белән дә сөйләшмәкче идем, мин аны бер мәртәбә дә эләктерә алмадым. Ул баланы карамадылар да. Ул бит инде менә аутизм булган балалар. Алар бит инде аякта, алар йөри, аларга бит инде менә кечкенәдән һөнәр өйрәтергә кирәк. Ничек тә булса яшәргә тиеш бит инде алар бу тормышта. Инвалид дип кенә бит инде аларны кызылмыйча куып җибәреп булмый бөтенесен. Шуның өчен менә кадр йөртәсе килгән иде мәктәптән тыш. Чөнки менә мин килдем, миңа әйтәләр, сезнең бит мәктәпкә йөри.